Сәлем, дуслар! Сәлем! Біз тез зарядканы башлап жіберәбіз. Оңайлы киімдеріңізді кийгіз һәм бізге қосылыңыз. Қоллар белдәм, башыбызны салмақны оң якка һәм сол якка иябез. Қол белән булышабыз. 1, 2, 3, 4. Гәүдәбезне алга сузабыз һәм аннары уң якка, сул якка күтәреләбез. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Қоллар белдәм, ең башларын өскә күтәрәбез, аска төшерәбез. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Қолларны алга сузабыз, шөгәлибез. 1, 2, 3, 4. Бүгінге шулар иде, дуслар. Сезгә ошагандыр дип уйлыйм. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз! Хуш-хуш!